Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Тапшыруыбыз кунагы Татарстан Республикасының Урал төбәгендәге даими вәкиле Хайдар Мәслихетдин улы Гыйльфанов. Хайырлы көн, Хайдар Мәслихетдинович. Менә беренче тапкыр без сезнең белән Бөтен дөнья татар конгрессының шушы очрашу урны Казан дигән тапшыруында очрашабыз. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, барсы да яхшы. Авырмыйбыз, исән саубыз. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Сез бит инде Татарстан егете, Сарман районы егете. Ләкин менә язмыш җилләре сезне Иракка, Урал якларына алып киткән һәм сез Свердловск өлкәсендә менә 1985 елдан бирле гомер итәсез. Гомернең яртысыннан күбрәге дип әйтергә кирәк, шунда узган. Бу җирләр бик якындыр инде хәзер. Шуннан да әле теге яшьрәк вакытта кайтам дип сөйли торган идек лексиконда. Хәзер инде киләм күбрәк шундайрак. Ул теге үзем дә аптырый торган идем, читкә китеп яшәгән кешеләр элекке заманда ничек яшиләр икән дип. Шуннан да яши шулай күнегәсең һәм синең үз җаеңа салынган гаиләң дә шунда, дусларың да күпчелек өлеше шунда була. Шуңа күрә миңа калса минем инде туган җирем булмаса да торган җирем якынрак хәзер. Фәвия Әхтәм да шулай дигән иде. Шул бик якын рәхәт җирдер инде, шуңа күрә татарларыбыз да бик күпләп яши бит анда. Менә ничек гомер итә татарлар шушы төбәктә? Татарлар Аллага шөкер күп кенә яши. Менә 145 меңгә якын бу соңгы 2010 елгы халык санын алу исәбенә караганда Свердловск өлкәсендә бит әле гомумән карасак, безнең вәкиллек үз эченә ала Чиләбе өлкәсен, Курган өлкәсен, Пермь краен һәм бөтенесен менә теге кушып чыксаң, ярты миллионнан артык татар халкы яши. Свердловск өлкәсенә күчкәндә инде Аллага шөкер 40тан артык авылыбыз бар. Ул нәкъ менә Урал татарларының мәдәниятен һәм фольклорын саклый торган шундый урыннар дип әйтергә. 20дән артык клубларыбыз бар шул авылларда, 15ләп китапханәбез бар, 18 мәктәптә татар теле предмет буларак укытыла. 10ннан артык рәсми рәвештә теркәлгән татар иҗтимагый оешмалары бар һәм 70тән артык татар иҗат коллективлары. Аларның иң халык исемен йөрткәннәре 10ннан артык. Бар инде Россия күләмендә атказанган коллектив ул да булса Түбән Сырга районында Сәрдария ансамбле. Ул инде атаклы бөтен татар халкына билгеле ансамбль. Ягъни мәсәлән, үзеңнең теләгең, җаның булса, җаның татар булса, сине кыерсытып бирмиләр, эшләргә бирмиләр дигән әйберне ярамый, әйтергә ярамый. Теләсәң эшләп була һәм шуңа күрә бездә инде булдырылган кадәр бу оешмаларга менә бу санап киткән ярдәм итәргә тырышабыз, булдырылган кадәр. Менә бит ул теге теләк кирәк, зарланырга түгел, теләк кирәк. Әгәр дә син җаның тәнең белән шул эшкә тотынасың икән, эшләргә була ул Сәрдария ансамбле, без аны бик яратабыз. Без аны Бөтен дөнья татар конгрессы уздырган күп чараларга чакырабыз. Аларның киемнәре дә генә үзенчәлекле. Менә күзгә ташлана торган, өлкән яшьтә булсалар да җырлап биеп, анда бөтен авыл бердәм булып, шул ансамбльдә рәхәтләнеп иҗат итеп яшәп яталар. Менә без әйттек инде вәкиллек, Татарстан Республикасының Урал төбәгендәге вәкиллеге, сезнең үзегезнең проектларыгызда шактый, мәсәлән, бу эшлекле проектлар менә шулар турында беренче сөйләп китсәгез. Бик күп еллар инде хәзер теге илектән чыккан проектлардан Урал сандугачына әйтер идем, ул бөтен Россия дәрәҗәсендә күтәрелгән инде җыр конкурсы һәм музыкантлар конкурсы. Без аны үткәрә башлаган идек 2004 елдан башлап. Хәзер инде ул үзенә күрә бренд Урал татарларының. Анда 9-10 субъекттан Россиянең җырчылар катнаша һәм музыкантлар. Күптән түгел генә дип әйтик, якынча оештыра башлаган әйберләрнең берсе инде 4нче ел менә Алла берсә бу елда оештырабыз дип торабыз. Ул да булса татар биюләре бәйгесе Шумабас. Анда да 7-8 субъекттан инде катнашалар Татарстаннан шул исәптән. Аның нәрсәсе кызык, Шумабасның, ягъни анда урыс коллективларда катнашалар, төрле милләт коллективларда. Безгә бию, татар бию булсын. Һәм менә шул пропаганда үзенә күрә. Чөнки Свердловск өлкәсенең үзендә генә дә, мәсәлән, бар бөтенләй урыслашкан шәһәрләрдә дә татар биюләрен бии торган ансамбльләр менә хәзер барлыкка килә башлады. Алар төрле безнең Сабан туйларда катнашалар. Без аларны теге
корадык та жибердик кенә түгел, үзебезнең чараларда катнаштырырга тырышабыз. Һәм миңа калса ул бик яхшы проект. Менә быел без аны Алла бирсә 21-22 ноябрьдә игълан итәбез, үткәрәчәкбез. Формасын гына әлегә әйтә алмыйбыз, чөнки менә бу пандемия аркасында бәлки катнаш форма булыр ул, онлайн, офлайнда яки онлайн гына булырмы, әлегә әйтә алмыйм. Менә мәдәни чаралардан миңа калса менә бу ике төп шундый саллы чаралар, алар инде танылган чаралар. Сез бит әле теге татар милли ризыкларына да игътибар бирәсез. Менә 12 елда безнең икенче даими вәкил Ринат Риватулла Садриевның инициативасы белән башланган иде ул. Без 12 елдан башлап Юнус Әхмәтҗановның туган көнендә 28 февральдә татар ашлары фестивален үткәреп барабыз. Һәм без анда күбрәк тартабыз менә училищелардан студентларны. Шулай ук милләтенә карамыйча пешерәбезләр, өйрәнсеннәр һәм Казаннан инде үзебезнең осталарны чакырып, мастер-класслар үткәреп, һәм ул балаларны, җиңгән балаларны әле Казанга барып, шул рестораннарда йөртеп, мастер-классларны урында үткәреп, алар өчен бик файдалы бер, һәм алар инде үзләренең киләчәгендә, үзләренең ашханәләрендә кулланалар, һәм ул безнең өчен бик кирәкле бер дип уйлыйм. Хайдар Мәсәгъдович, без сезне Татарстанның ат казанган артисты Хайдар Гыйльфанов буенча буларак та беләбез, яратабыз, җырларыгыз шәп сезнең әйбит, башкаруыгыз әйбәт. Менә шушы бу бит инде вәкил, ул җаваплы хезмәт, ничектер хөкүмәт кешесе дип әйтергә кирәк. Әйбит инде ул артист халыкныкы. Менә ике арада, ике Хайдар арасында ниндидер тарткалаш барамы ул? Элекке елларны ул юк иде. Хәзер инде теге үзең даими вәкил булгач, әлбәттә, ичке цензура бар. Ичке цензура бар, чөнки сәхнәдә сикереп җырлап йөрүе кай вакыт килешмидер дип тә уйлыйсың да, тыелып барып каласың инде. Ул күңел күбрәк менә нидер аудио дисклар чыгарга менә әле Алла бирсә, үземнең юбилеем булырга тиеш. Алла бирсә 60 яшь тула бит инде. Бәлки аңа минем инде бер 3-4 нем бар, программам чыгарылган, әйме. Хәзер улгайган сайын ничектер халык җырларын бик теге мөгез чыгармыйча гына элек ничек җырланган шулай җырлыйсы килә башлады. Баянга гына, бәлки баян һәм акустик гитарага кушылып, акустик вариант инде әзер булып килә. Алла бирсә, мин аны чыгарырмын дип уйлыйм. Ягъни мәсәлән ул теге дөрләп бармаса да матур гына ушагы сүнмичә үзенең җае белән бара. Аллага шөкер, булай елына бер концерт куям мин. Менә студияда көтмәгәндә шундый сорау биреп, берәр генә җыр башкарып, күплек кенә башкарып китсәгез дисәк. Җилләрдә генә оешыра кымтузанын, кымтузанын, сизми калды гомерләрнең аюзыганын, аюзыганын. Шулай шул. Гомер шуңхалык тиз уза да китә, ярый. Узганы да бәрәкәтле булсын, киләчәге дә бәрәкәтле булсын. Менә Татарстанның 100 еллыгын бәйрәм иттек. Әле ул быел ел дәвамында дәвам ителәчәк. Менә шушы 100 еллык уңаеннан сездән нинди чаралар быел инде әлбәттә әзрәк башка төрле форматта узды? Аллага шөкер, урындагы хакимият белән, өлкә хакимияте белән бик яхшы губернатор урынбасары кул куйган программабыз бар иде. Ул 40-ка якын чара булырга тиеш иде. Без аны шул мартның урталарына кадәр реаль вариантта өлгердек. Мәсәлән, бик матур чара булды. Январдан мартка кадәр Алабуга музееның күргәзмәсе безнең зур гына матур гына бинабызда, өлкә музеенда. Ул инде шуңа күрә мин аерым рәхмәтлемен Алабуга музееның җитәкчелегенә. Алар ел сайын киләләр һәм быелны да шулай сорагач риза булдылар. Без өлгөрдек менә Урал сандугачын үткәрергә март айында һәм өлгөрдек рәсми ачуны менә 100 еллык Уралда 100 еллык менә бу чараларның рәсми ачылышын 1200 кеше сыя торган залда, бик зур залда, бүтән зал туп тулы иде, хәтта басып та тордылар. Татарстанның сәнгать эшмәкәрләре белән бергәләп
шундый чараларны үткәреп өлгердек. Андан соң инде күбесе шул онлайн вариантка калды. Шул сабантуйлар да булды, төрле күргәзмәләр дә булды. Яшьләрнең үз проектлары булды, татар яшьләренең. Менә әзрәк кенә теге йөгәнне ышкындыра башлагач инде, мөмкинлек була башлагач, без Татарстанның 100 еллыгына багышланган Сысерть районында, анда менә өлкә сабантуй үтәбезнең ел сайын. Шунда хакимиятның тәкъдиме белән зур матур гына урамда шундый 100 еллыкка багышланган чара үткәрдек. Һәм үзенә күрә инде ул реаль чараларның старты булды дисәк тә була. Хәзер без менә безнең булачак шул Шумабас ноябрьдә һәм без Алла бирсә декабрьнең 13-ендә шул зур залда 1200 кеше сыя торган килеп чыкса инде, әле менә Ирада Хафизҗан кызы белән сөйләшеп килештек дисәк тә була. Татарстанның җыр һәм бию ансамбле катнашында зур гына шул бүтән чараларны йомгаклау концерты, тамашасы эшләрбез дип өметләнеп торабыз. Амин, өметләр чыңгашсын. Еллар тыныч булсын, илләрдә сәламәт яшәү рәвеше булсын, Алла бирсә. Өлкә губернатор урынбасарда безнең бит инде милләттәшебез. Менә аның ярдәмен, игътибарын тоясызмы? Аллага шөкер, Азат Рафкат улы менә ул инде губернаторның урынбасары булып бер 3-4 ел эшли бугай. Һәр вакыт безнең теләкләргә бик кушылып һәм ярдәм итеп килә. Чөнки андый кешебез булу, ул безнең гомумән мин мәсәлән, сез әйттегез бит инде 35 елдан артык шул Уралда һәм шуның 22 елы инде даими вәкиллектә безнең андый кеше юк иде әле. Ул дәрәҗәдә ул безнең өчен бик кирәкле әйбер һәм мин әйтер идем, менә татарлар гомумән үз эшләрен башкара белә торган кеше дигәнне дә исбатлый бит инде ул. Ул аның бик губернаторның яхшы дусты, ярдәмчесе дә һәм чыннан да теге алынган әйберне бик җиренә җиткереп эшли белә торган кеше. Менә ул килгәннән соң безнең менә бу өлкә сабантуе, әйттем инде, безнең Екатеринбургта ул шәһәр сабантуе, өлкә сабантуе үтә өлкәдә, менә бу Сысерть районында, ерак түгел Екатеринбургтан. Шул кадәр матур дәрәҗәдә үтә башлады. Хәзер инде министрлар теге честь биреп кенә торалар дигән кебек, бүтән нәрсә, бүтән проблемалар шишелә, Аллага шөкер. Ул бит инде әле элекке елларны бюджет акчасы гына җитми иде. Ул бит инде күбрәк теге министрлыкның теге сәхнә куюга китә, тегесе монсы. Монда инде ничектер спонсорлар баянда уртак тел табып, призлар да әйбәт, автомобильләр, шундый. Ну, Татарстан дәрәҗәсендә үтә торган сабантуйга әйләнде һәм шунысы әйбәт, Татарстанда бик теләп катнаша. Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов үзе булды. Шундай ук премьер-министр булганы бар. Василий Газич еш кунак безнең бу сабантуйларда. Шуңа күрә Татарстанның менә бу игътибары гомумән сабантуй урыны бит ул җырлап бию урыны гына түгел. Анда шул ук элемтәләр барлыкка килә. Шул ук икътисад әйберләрендә шишәбез. Ул бит инде премьер-министрлар килгәч, президент үзе килгәндә ул җиңелрәк бара. Гомумән икътисади яктан караганда әйтергә кирәк, менә Урал төбәгендәге 3 субъект Татарстанның 10 иң яхшы теге сәүдә партнерына керә. Ягъни мәсәлән, безнең Чиләбе өлкәсе традицион рәвештә 6-нчы урында тора ул. Теге товар әйләнеше буенча Свердловск өлкәсе 8-нче урында, Пермь крае 10-нчы урында. То есть менә шул дистәгә кирип бара, ул инде бик зур теге бер-беребез белән кызыксыну күп икән һәм файда күп икән аңлата. Ул теге без инде татар эшләре белән генә шөгыльләнмәйбез, безнең күбрәк тә икътисади мәсьәләләрне без теге инвестициялар тартып китергә тиеш һәм китерәбез дә, Аллага шөкер. Предприятиелар безнең Татарстанның теге стабиль рәвештә Урал базарында эшләп торырга тиеш. Һәм ну күп әйберләр инде ул. Шуңа күрә бу яктан караганда Салихов Азат Рафкат улының менә шул дәрәҗәдә булуы һәм ярдәм итүе һәр вакыт, һәр даим сизелеп тора, Аллага шөкер. Киләчәктә дә шулай булсын. 2
өлкә һәм республика арасындагы дуслык җепләре ныклы булсын. Алай булганда сезгә дә эшләү җиңел, татарларыбызга да рәхәт булачак. Исән сау булыйк. Без сезне менә шушы изге, кирәкле, файдалы, әһәмиятле эшләрдә уңышлар телибез. Алла бирсә, туган көндә тагын очрашырбыз әле. Рәхмәт. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы Татарстан Республикасының Урал төбәгендәге даими вәкиле, Татарстанның атказанган артисты Хайдар Мәсләхетдин улы Гыйльфанов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.